Баршагызга да сезнең белән уймак тапшыруы һәм мин Мәликә. Бүгенге уеныбыз бик үзенчәлекле һәм мавыктыргыч булачак. Әзермесез? Алайса безгә кушылыгыз. Бүген безнең уеныбызда 180-нче күп профильле полилингваль Мирас гимназиясенең 3-нче сыйныф укучылары катнашачак. Дуслар, сез әзерме уенга? Әйе! Ләкин баштан командалар белән танышырга кирәк. Сезнең командагызның исеме? Мирас ялкынлары! Ого, деп, дуслар, бик шәп булды бу. Девизыгыз бармы? Ян һәр вакыт, ян һәр җирдә, бакыдырлы сүнмә бердә. Миңа бу сүзләр бик та ошый, дуслар. Сез дә бер кайчан да сүнмәгез. Икенче команда белән танышабыз. Сезнең исемегез? Мирас батырлары! Ә сезнең девизыгыз? Бу батыр, бу җитез җибемә. Дуслар, бу сүзләрне исегездә калдырыгыз. Сез дә спорт белән шөгыльләнсәгез, бер кайчан да җибемәсез. Без уеныбызга әзер, әйдәгез тизрәк башлап җибәрик. Без киләсе уенга әзер. Ничек сезгә, дуслар, уеныбыз ошыймы? Киләсе турга әзермесез? Ә кем ныграк әзер? Кем күбрәк әзер? Без. Кем җиңәргә әзерләнде? Без. Ничек җиңәргә уйлыйсыз? Тиз булырга, җитез булырга, шулаймы? Ә сез? Сез дә хәйләкәр буласызмы соң? Ләкин кагыйдәләрне бозмаска килештекме? Әйе. Ә мин киләсе уенның кагыйдәләрен аңлатам. Минем биредә сикергечләр ята. Ничек уйлыйсыз, бу сикергечләр белән без нишлибез? Сикерәбез. Чыннан да шулай. Хәзер командалар үзләренең араларыннан 2 уенчыны сайлыйлар. Ул уенчылар парлашып сикерә башлыйлар. Кем ялгыша, шул үз балын югалта. Шуңа күрә күпме сикерсәгез дә сикерегез, иң мөһиме ялгышмагыз. Әйдәгез шулай сөйләшик. Бер кыз, бер малай. Сезнең командагыздан кем була? Әйе, һәм сезнең командагыздан сез әзер. Баштан малайлармы? Әйдәгез, малайлар дип сөйләштек. Бу сиңа. Бу сиңа. Һәм мин сызгыргач сикерә башлыйбыз. Ялгышмаска һәм туктамаска. Килештекме? 1, 2, 3. Әлегә яхшы сикерәләр. Әйбәт сикерәме? Әйе. Ә сезнеке яхшы сикерәме? Әйе. Әйе диләр. Булды. Мирас батырлары командасыннан егет ялгышты. Сикергечне кызларга бирегез, егетләр. Мирас ялкыннары үз балын алдылар. Һәм мин сызгыргач кызлар сикерә башлыйлар. 1, 2, 3. Булды. Мирас ялкыннары, ник шундый тиз бирештең син? Барысы да әйбәт иде. Барыгызны да котлыйм. Сикергечләрне алам. Кайфны төшермибез, чөнки 2 команда да берешәр бал алды. Ә бу уен тәмам. Дуслар, бу турда без катнашучыларның спорт турындагы белемен тикшерербез. Моның өчен алар сорауларга җавап бирергә тиеш булачаклар. Аңлавыгызча, барлык сораулар да спорт белән бәйле. Игътибар экранга. Дуслар, чиратлашып җавап бирәбез. Килештекме? Футбол уенында бер командада ничә кеше? Кайсы команда беренче була? Әйдәгез, сез беренче буласыз, аннары икенче сорауга сез җавап бирәчәксез. Килештекме? Дуслар, ялгышырга ярамый. Сорауны кабатлыйм. Футбол уенында бер командада ничә кеше? 11. 11 кеше. Алар нәрсә, нинди вазифалар үтиләр? Кемнәр бар анда? Вратарь, полузащитник, нападающий. Әйе, бик яхшы беләсең икән син барлык футбол уенчыларында, һәм чыннан да футбол уенында бер командада 11 кеше. Котлыйм сезне. Ә без икенче сорауга күчәбез. Бу юлы Мирас батырлары командасы җавап бирә. Әзермесез, дуслар? Әйе. Әйдәгез, алайса сорауны укыйбыз. Дистанцияның башы старт дип атала, ә ахыры? Беләсезме җавапны? Йөгерүчеләрдә баштан старт була, алар кая киләләр? Финиш. Финиш дейсез, шулаймы? Йөгерүчеләр шулай старттан алып финишка кадәр йөгерәләр. Чыннанмы? Киңәшләшеп алмыйсызмы? Финишмы?
Tugel bilib Miras Batırları komandasi ham biz javobni tekshiramiz. Shundan da finish durust javob, ularga da 1 ball istaymiz. Ham hozir sizning shiratingiz 3-so'rovga ko'chamiz. Olimpiya o'yinlarining emblemasida kurant tusdagi bujra bormi? Esingizga tushiram. Olimpiya o'yinlarining emblemasida borlig'i 5 bujra. Hamma ularning har birisi o'z tusda. Kurant tusdagi bujra bormi unda? Kengashlashib ola olasiz? Bir-biringiz bilan kengashlashingiz. Balki esingizga tushirasiz. Javobingiz ayi yoki yo'q bo'lirga tiyir. Yo'q. Yo'q. Yo'q deb aytasiz. Birarning tuslarini xatirlaysizmi so'ng? Undagi bujralarning. Qizil baranda, yashil shulaymi? Tag'in endi? Oq bor, shundan da shulay. Ham sizning tugal javobingiz yo'q bo'ldi, shulaymi? Ayi. Javobni tekshiramiz. Yo'q, shundan da Olimpiya o'yinlarining emblemasida kurant tusdagi bujra yo'q. Miras Batırları, siz hazırmı? Ko'rasizmi, endi yaxshi javob berarlar. Shulay yaxshi javob berashaksizmi? Ayi. Haydagiz olaysa 4-so'rovni o'qiymiz. Boks maydonchig'i narsa deb ataladi? Boks o'yini, do'stlar, sizning esingizga tushiram. Bizning o'yinchilarimiz bek yaxshi buni biladir. Ikki kishi o'zaro kurashadilar. Hammalar buni belgili bir maydonchiqda yasaylar. Bu maydonchiqning o'z ismi bor. Kengashlashingiz do'stlar. Balki birga esga tushirasiz. U kvadrat formada bo'ladi. Aydagiz do'stlar, men vaqtni sanayim. Ishga qadar javob bermasangiz, Miras yolqinlari javob berashak. Kelishdikmi? 1 Zona для бокса. 2 3. Nechik tag'in bir topqir aytingiz hali? Zona для бокса. Zona для boksa, boks maydonchig'i shulay deb ataladi deb o'ylaysizmi? Do'stlar, bu durust javob tugul. Ham hozir Miras yolqinlari javob beradi. Do'stlar, sizning javobingiz bormi? Sizda kengashlashib oling'iz. Link. Do'stlar, link javobi birozgina durust tugul. Javobni tekshiramiz. Bu ring edi, bir komandada javob bera olmadi. Miras yolqinlari hozir sizning shiratingiz. Aydagiz, kelasi so'rov. Sport o'yinlarida to'pni bir-biriga topshiruv narsa deb ataladi? Futbol. Voleybol. Futbol, voleybol ul sport o'yinlari. Mana bu sport o'yinlari ishida o'yinchilar bir-birsini to'plarni topshiradilar. O'yin davomida. Voleybolda da, futbolda da, basketbolda da bu bor. Mana bu to'pni bir-biriga beruv nechik deb ataladi? Kengashlashingiz. Aydagiz, men sizga vaqt beram, siz kengashlashingiz. Yaraymi? Miras Batırları da bu arada o'ylaydi, chunki Miras yolqinlari durust javob bermasa, Miras Batırları javob berashak. Aydagiz, men 3ga qadar sanayim. 1 2 3. Javobingiz bormi? Regbi. Do'stlar, regbi u shulay sport o'yini. Onlarda da bu amal bor. Shunga ko'ra sizning javobingiz durust tugul. Miras Batırları, sizning javobingiz bormi? Tenis deb javob beradilar. Nishaptir butun o'yinchilar da sport o'yinlarini sanaylar. Demak, bir komandada javob bermadi. Javobni tekshiramiz. Bu pas edi. Pas, точно. Ayi, o'yinchilar bir-birisiga to'pni topshirganda bu pas bo'ladi. Kelasi so'rovga ko'chamiz. Bu yili Miras Batırları javob beradi. Siz hazırmi? Sport ilkasida barliq bilimlaringizni esga tushirdingizmi? Ayi, aydagiz, hozir tekshiramiz buni. Maxsus taqtaga bosib, tovdan tushu ul nindi sport turi. Mana bu so'rovda sizga sport turini atarga kerak bo'lacak. Skateboardni da esga tushirdilar. Snowboard. Aydagiz, nindi javob? Snowboard, ya'ni snowboarding. Shundan da maxsus taqta snowboard deb atalsa, sport turi. Tekshiramiz javobni. Snowboarding deb ataladi. Miras Batırlarını qutlaymiz. 1 ball sizniki. Ham bizning turimiz tamom. Hisob 2ga 2. O'yinchilar shiratlashib to'pni otashaqlar. Ham qaysi o'yinchilar birinchiroq etib buni yozsa, shul komanda jinguvchi bo'lib sanalashak. Qaysi komanda boshlayashak? Biz hozir suyufa yordamida belgilashak. Biz do'stlar, siz hazırmi? Aydagiz, mana siz ikkingiz suyufa. Bo'ldi. Batırlar birinchi bo'la, Miras Batırları. Qaysiz birinchi ota? Ayda bor.
Qirshaudan chiqarib bir nechikda yaramay. Ham bir kegli tishdi. Ikkinchisiz qo'ysiz. Aydagiz Samira deydilar. Samira ota bir kegli endi tushirilgan. Bu yo'li bir keglida tushmagan do'stlar. 2 otib qarov bo'ldi. Ham 4 kegli tushdi. Bir kegligina qoldi. Bo'lmadi. Ayda tag'in yangadan. 5-topqir otalar. Bo'lmadi. 6-topqirga ketalar. Miros yolqinlari angladingizmi? Bu beg'ovur ish. Ham bo'ldi, tushdi. Bo'ldi. Miros botirlari borliq keginlarni da 6 mumkinchilikdan otdilar. Ham hozir miros yolqinlari odashaqlar. Ular da mana shunday tez yasay olashaqlarmi? Hozir qararmiz. Miros yolqinlarining birinchi o'yinchisi Azir. Birinchi mumkinchilikni hozir qo'llanashak, ham ota olashaqmi? Hozir bilirmiz. Bir kegli tushdi. Aydagiz ikkinchisiz qo'ysiz. Ayda. Bor. To'pni olirga kerak. To'p bikroq ishib ketdi hali bizning. Miros botirlarni kakabek bor haliga. Ayda. Qo'rqmaysa, birshilmaysa. Tez etib otalar. O'zida shoqatda o'yinchimiz. Ayda 3-kishi. Bir kegliga ilagib ko'pga og'irroq do'stlar, shunga ko'ra shotlanmamiz hali. Shotlansag'izda bo'lar ekan. Do'stlar, sizni qutlayman. Bu bal sizniki. Do'stlar, endi jildilar. Meni kutalar. Biz kelasi turga hozir ko'rasizmi, borisida taktikani o'ylaylar. Ham hozir tekshiramiz. Bu taktika ularga yordam etarmi, yo'qmi? Biz kelasi turga ko'sharga hozir. Aydagiz boshlaylik do'stlar. Bu turda ekranda sport bilan bog'liq rasmlar ko'rinashak. Ham bu rasmlar bo'yicha bizning qatnashchilarimiz sport turini bilirga tegish bo'lashaqlar. Biz tezlikka o'ynaymiz. Qaysi komanda birinchi yetib javobni bilashak, shu qo'lni ko'tarashak. Kelishdikmi? Kelishdik. Aydagiz olaysa boshlaylik. Birinchi rasm. Ham qaysi komanda birinchi bo'lar? Aydagiz miros botirlari nindi sport turi bu? Badminton deb aytadi miros botirlari. Miros yolqinlari sizda birinchi javob bormi? Bitta qaysi sport o'yinida qatnashib bor? Umuman bitining. Miros yolqinlarida bilmay do'stlar. Bu beysbol o'yini edi. Bir komandada bila olmadi. Kelasi rasmga ko'shik. Bu yengil. Miros botirlari birinchi tennis deb aytalar. Tennisning nima turi bilasizmi? Istal tennisi shundan da shulay. Bu big darajab. Tennisda necha kishi o'ynay bilasizmi? 2 kishi. Bu shundan da durust javob. Istal tennis edi bu. Ham kelasi so'rov. Miros botirlari tag'in edi. Judo deb aytalar, karate deb aytalar. Siz nechik deb o'ylaysiz? Karate deb aytalar. Bu narsasi bilasizmi, yo'qmi? Forma kiyim. Kimono anindi sport turida kiyiladi. Aikido, judo. Tag'in variantlar bormi? Karate bo'ldi endi, karate bo'ldi. Aydagiz, men birinchi harfni aytam. T. Sing'isi O bo'lsin, yarar. Tag'in davurroq bo'lib bitdi. 1, 2, 3. Biror komandadan javob bormi? Yo'q. Bir komandada javob bera olmadi. Bu taekwondo edi, do'stlar. Aydagiz, kelasi rasmga qo'shib qaraylik. Bila olashaqsizmi? Ham aydagiz miros yolqinlari.
Регби деп әйтәләр. Регби нинди уен соң ул? Bu basketbol. Amerikanский футбол. Футбол, американ футболы деп әйтәләр. Һәм бу чыннан да дөрес җавап. Бу регби 1 балл сезгә. Киләсе сорау. Бу җиңел. Мирас ялкыннары беренче иде. Хоккей дип әйтәләр. Хоккейның кагыйдәләрен әйтеп китә аласызмы соң? Ничек уйныйлар анда? Менә бу нәрсә? Шайба. Шайбага нәрсә белән сугалар? Клюшка белән. Ә безнең Казанда нинди команда бар? Акбарс командасы. Җан атасызмы соң аның өчен? Мирас батырлары әсез. Әйе диләр. Һәм мин җавапны дөрес дип саныйм, бу чыннан да хоккей. Һәм соңгы рәсем әзерләнегез, соңгы шанс. Нет, как забыл. Әйе. Дартс дип әйтәләр Мирас батырлары. Монда нәрсә сурәтләнгән соң? Монда доска, ну, дарскның тактасы. Мишень, һәм монда этот Аңа атарга кирәк булган энәләр, шулаймы? нәләр анда бар отырга. Тагын нәрсәләр бар дип әйтәсез? Ну, анда очко. Очко алалар сезгә, Мирас ялкыннары ярдәм итәләр. Чыннан да бу дөрес җавап. Бу дартс уены. Бу уеныбыз да тамам. Котлыйм сезне. Бу уеннан соң исәп 2-2 һәм без киләсе уенга күчәбез. Хәзер без дуслар белән пазлларны җыячакбыз. Барлык уенчылар инде әзер, ә мин исә кагыйдәләрне аңлатам. Уенчылар каршында пазллар ята. Хәзер алар бу пазлларны җыеп, андагы спорт төрен белергә тиеш булалар. Кем беренче җыя, кулларыгызны күтәрегез, бүтән командада күтәрергә тиеш, һәм күтәргәннән соң пазлны инде төзәтергә ярамый. Килештекме? Сез җыярга әзермесез? Кем пазлны бик яхшы җыя белә? Кем ярата пазлларны? Бу команда бик ярата. Монда әле бераз шикләнәләр, шулаймы? Кемдер пазлларны яратып бетерми. Моңа карамастан уеныбызны башлыйбыз. Мин сызгыргач, эшкә тотына аласыз. 1, 2, 3. Кулларыгызны күтәрергә онытмагыз җыеп бетергәч. Ниндидер җирләрне бик тиз җыйдылар, нәрсә ниндидер җирләр белән әле шикләнәләр. Мирас ялкыннары тизрәк булдылар. Әйдәгез без баштан сезнекен карыйк, нәрсәне өлгермәдегез сез монда. Бераз гына барырга кирәк иде дуслар. Әйе, һәм пазлның ахырын инде җыеп бетерә алыр идегез. Белдегезме нинди спорт төре икән? Көрәшме? Тэквондо диләр. Һәм бу дөрес түгел, чөнки бу дзюдо. Дуслар, борчылмыйбыз. Кәефегезне төшермәгез. Дуслар, мин сезнең яныгызга киләм, җыеп бетердегез. Нинди спорт төре бу? Волейбол. Чыннанмы? Чыннан. Шикләнә башладылар. Мини-футбол диләр. Тагын вариантлар. Бәлки тагын бер нәрсә уйлап табырсыз. Юкмы? Дуслар, сез беренче итеп җыйдыгыз. Мин сезне котлыйм. Бал сезнеке. Ләкин бу мини-футбол түгел, бу гандбол уены. Барлык катнашчыларны да тәбрик итәм. Сез бик зур әфәриннәр. Кәефне төшермибез. Сез дә бик якын идегез. Булды? Барыгыз да әфәрин. Бүгенге уеныбыз тәмам, хәзер инде нәтиҗәләр ясарга вакыт. Бу уенда Мирас батырлары командасы барлыгы 5 балл җыйды. Аларны мин тәбрик итәм. Бу бик яхшы нәтиҗә. Мирас ялкыннары командасы үз нәтиҗәсезне ишетергә әзермесез? Сез барлыгы 7 баллны җыйдыгыз. Шуңа күрә бу уенда Мирас ялкыннары командасы җиңде. Biz аларны тәбрик итәбез. Дуслар, кәефне төшермибез. Сез бик уңган, бик җитез булдыгыз. Бераз гына җитмәде. Моңа карамастан мин сезне тәбрик итәм. Әфәриннәр, алга таба уңышлы гына башка уеннарда катнашырга язсын. Шулаймы? Тагын килгәч җиңәчәксезме соң? Әйе, җиңәрбез диләр, димәк тагын чакырмыйча булмас. Барыгызны да тәбрик итәм. Ә бүгенгә исә шулар иде дуслар. Сау булашырга вакыт. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!